күңел түрләребездән чыккан хәмд сәнәләребез булса иде. Рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә, Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аны үзебезнең күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез илеп торса, ирешеп торса иде. Аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи галәйһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Һәм барча мөэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән барча мөэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламәтлеге булса иде. Госелләнеп һәм тәһарәтләнеп кылып булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән мөэмин вә мөслимә кардәшләребезгә Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Рамазан айларыбызны кичереп яшибез, Рамазан айларыбызның урталары узды һәм инде берничә көннән соң ахыргы Рамазанның ун көннәре башлана һәм Рамазан, онытмаска кирәк, ул бер зур мәктәп. Без ошбу көннәрдә, ошбу Рамазан айларыбызда тәннәребезне ризыксыз, сусыз, җенси мәсәбәттән сакланып, инде тәннәребезне тәрбиялибез һәм шулай ук инде җаннарыбызны, үзебезнең холыкларыбызны тәрбиялибез һәм үзгәртәбез. Начар сүз әйтмәү, яман сүз белән инде кардәшебезгә дәшмәү, начар җиргә карамау, начар җиргә бармау, бу инде бөтенесе безнең рухыбызны һәм безнең җаннарыбызны тәрбияли торган гамәлләр. Белеп торабыз, әгәр дә ки бер тамчы сүз, бер тамчы су яки инде бер валчык Ипи безнең тамагыбызга эләксә, безнең уразалыгыбыз бозыла. Һәм инде әгәр дә ки берәр кешене сүксәк, яки берәр кешене әрләсәк, яки берәр кеше белән орышсак, без беләбез, безнең уразаның савабы юкка чыга. Әгәр дә ки берәр кеше турында начар фикер йөретсәк, шулай ук инде безнең уразаның савабы юкка чыга ала. Һәм инде без үзебезне ай дәверендә Начар уйламыйм, начар сөйләмим дип инде бер тонуста тотабыз һәм инде без үзебезгә гөнаһ кылырга рөхсәт итмибез. Һәм инде әлхәмдүлилләһ менә бу ахыргы ун көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай ук безгә инде зур нигъмәт биргән, ул да булса инде Кадер кичәсе һәм без үз ай буенча менә бу Кадер кичәсенә әзерләнеп торабыз, үзебезнең инде холыкларыбызны үзгәртеп. Мөселманнар өчен айлар арасында Рамазан ае, көннәр арасында җомга көнне, кичәләр арасында Кадер кичәсе иң мөбарәк санала. Кадер кичәсе бер шиксез елга бер мәртәбә генә инде Рамазан аенда гына була. Нәрсә соң ул Кадер кичәсе, җәмәгать, аның турында инде безнең Җомга вәгазьләребездә бераз аңлатып китәбез, иншалла. Кадер кичәсе Рамазан аеның соңгы ун көне арасында ул төгәл билгеләнмәгән, кайсы кичәсендә булганын бер Аллаһ үзе генә белә. Инде ахыргы ун көнендә без күбрәк игътибарлырак булырга тиешбез, тагын да үзебезнең хирыслыкларыбызны арттырып, күбрәк гамәл-гыйбадәттә булыр өчен Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә төгәл кайсы көндә Кадер кичәсе булганын ачыкламаган. Без инде күбрәк йокламыйча, күбрәк гамәл-гыйбадәтләр кылып, менә бу кичәне эзләр өчен Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бездән ошбу көнне яшереп куйган. Һәм инде шулай булса да, пәйгамбәребез аркылы ул кичәнең ай ахырында булуы булуы хакында берничә хәдис бар. Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам болай дип әйткән, Кадер кичәсенең Кадер кичәсен айның соңгы ун кичәләренең бүленми торган санга туры килгән арасыннан эзләгез дип әйтелгән. Ягъни инде 21нче, 23нче, 25нче, 27нче һәм 29нчы Рамазан кичәләреннән берсе Кадер кичәсе дип әйткән пәйгамбәребез. Шулай ук инде пәйгамбәребезнең икенче хәдисендә Кадер кичәсе 27 нче яки 29 нчы кичтер дип әйткән пәйгамбәребез. Бу кичәдә фәрештәләрнең саны җирдә булган вак ташлардан да күбрәк булыр дип әйтелгән хәдистә. Ягъни инде безнең гадәти буенча 27 нче дип без аны Кадер кичәсе 27 нче көне Рамазанның көне дип саныйбыз. Ләкин инде онытмаска кирәк, менә бу инде аның алдан да 21 нче, 23 нче, 25 нче көннәрдә дә шулай ук Кадер кичәсе килергә мөмкин. Шулай ук инде Кадер кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк, савабы 1000 ай ай кылган гыйбадәтләрдән дә арттырак диелгән Коръәндә. Моның турында Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә инде бер. сүрә иңгән, ул да булса Кадер кичәсе дип атала ул сүрә. Һәм инде Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим, Иннә әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр. Хакыйкать, без аны, Коръәнне, Кадер кичәсендә иңдердек. Ягъни инде бу кичә фазыйләтле һәм аның эчендә зур мәгънә яшеренгән, чөнки бу кичәдә Коръән иңү башланган. Коръәнул Кәрим ул безнең изге китабыбыз. Коръәндә язылган сүзләр бөтенесе хаклык һәм без мөселман кардәшләребез ошбу китапка таянып үзебезнең тормышыбызны корырга тиешбез. Ул китапны фәкать тәравих намазларында яки инде башка фарыз булган намазларда уку өчен генә Аллаһ Тәгалә Коръәнне иңдермәгән, әлбәттә Коръән ул безнең өчен һүдә, туры юлга иңү һәм инде анда тормыш кагыйдәләре аңлатылган. Вә мә әдрака мә ләйләтул кадр, Кадер кичәсенең нәрсә икәнлеген сиңа аңлатучы булдымы? Ләйләтул кадри хәйрун мин әлфи шәһр, Кадер кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк. Уйлап карыйк әле, җәмәгать, 1000 ай ул инде дистәгән еллардан артыграк, 70 елдан артыграк гамәл-гыйбадәтебезне без бер төн белән генә, бер кыска мизгелләр белән генә ала алабыз. Һәм инде уйлап карасак, менә инде кичке намазларны укыйбыз, ястү намазларын укыйбыз, аннан соң таравих намазларын укыйбыз, һәм инде сәхәр вакытларына кадәр, иртәнге намазларына кадәр бик кыска, берничә сәгать кенә вакыт кала. Шулай бит? Бер-ике сәгать кенә вакыт кала, һәм без ошбу вакытларны, ошбу мизгелләрне, ошбу сәгатьләрне зыяга уздырмыйча, күбрәк гамәл-гыйбадәттә булсак, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде 1000 Ай гыйбадәт кылган кебек савапка безне инде ирештерәчәк. Тәнәззәлүл мәләикәтү вәр-руху фиһа биизни раббиһим мин кулли әмр. Ул көндә фәрештәләр вә изге рух, ягъни инде Җәбраил галәйһиссәлам, Раббының Раббының рөхсәте илә аның әмерләрен җиренә җиткерер өчен бер-бер артлы иңеп кенә торалар, дип әйткән инде менә бу аятьтә. Ягъни инде бу фәрештәләр чыгып, үзләре үзләре белән Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен ошбу җиргә иңдерәләр. Һәм инде әгәр дә ки кемдер гафу сораса, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә мин аңа гафу итермен дип, мин аны гафу итермен дип әйтә. Әгәр дә ки ризык сораса, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйткән, мин ризыгын ул кешегә бирермен дип әйтсә, әгәр дә ки бәхет теләсә, Аллаһ Тәгалә ошбу бәхетне дә ошбу кешеләргә кичәдә Насыйп итер. Сәламун һия хәтта мәтләгыйл фәҗр, Кадер кичәсе, иминлек кичәсе, таң ата башлаган чаклы дәвам итер, дип әйтә инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръән Кәримдә. Бу бу көннәрне гыйбадәт кылып, догалар укып, тәүбә итеп, зекер итеп, Коръән укып уздырырга, әлбәттә, кирәк. Айшә анабыз пәйгамбәребездән сораган. Мин Кадер кичәсендә нинди дога кылсам хәерлерәк булыр дип сораган һәм инде Пәйгамбәребез аләйһиссәләтү вәссәлам үзенең хатынына Айшә радиаллаһу анһагә болай дип әйткән, Аллаһумма иннәкә афуун тухиббул афу фаъфу анни, дип инде менә бу доганы өйрәткән. Аллаһ Тәгалә, Дөреслектә син гафу итүче һәм гафу итергә яратасың, минем гөнаһларымны гафу ит, дип, ә инде Пәйгамбәребез Аны Гайшәгә, радиаллаһу анһәгә, аңлатып калдырган. Аллаһуммә иннәкә афуун тухиббул афу фаъфу анни, дип инде менә бу сүзләр белән без һәрберебез ошбу Кадер кичәләренә мөрәҗәгать итергә Аллаһ Тәгаләгә тиеш булып торабыз. Шулай ук инде Кадер кичәсе, билгеле, ул инде гади генә кич түгел, аның инде галәмәтләре бар. Һәм инде бу кич бик нурлы булыр. Һәм бу кичтә артык җилле, болытлы, тынычсыз һава торышы булмас. Ягъни инде Кадер кичәсендә, гадәтебез буенча, без тәрәзәләрне ачып яки инде тышка чыгып карыйбыз, Кадер кичәсе микән бүген, юк микән дип, һәм инде дөреслектә бу мөбарәк кич ул инде башка кичләрдән аерылып тора. Һәм инде кем дә кем Кадер кичәсен үзләренең гомерендә бер тапкыр булса да күргән булса, ул аны башка кичләр белән һич беркайчан бутамас. Һәм инде, әлбәттә, бик салкын һәм бик кызу һәм бик эссе булмас. Ягъни инде уртача булыр дип әйтелә. Төнге күктә йолдызлар атылмас. Ягъни инде йолдызлар төшү, төшү булмас. Һәм инде шулай ук шундый галәмәт бар, бу инде Кадер кичәсе узды микән, булды микән, булмады микән дип иртүк карый алабыз. Шул төн артыннан соң кояш нурсыз пакь тулы ай кебек чыгыр дип әйтелә Пәйгамбәребез аләйһиссәләтү вәссәламнең. хәдисләрендә. Ягъни инде икенче төнгә торабыз да, инде кояшның чыгуына карасак, әгәр дә ки инде кояшыбыз нурсыз, бер ай кебек кенә торса, ягъни инде кичә, Кадер кичәсе узган була. Шулай ук инде җиде әйберне, җиде әйберне Кадер кичәсендә без эшләп калырга тырышырга тиешбез. Беренчедән инде, Аңа әзерләнеп, менә бу инде ахыргы ун көннәргә әзерләнеп, без үзебез өчен бер исемлек төзәргә тиешбез, дога исемлеге. Нәрсә турында без Аллаһ Тәгаләгә ошбу Кадер кичәсендә сорарга тиешбез, нәрсәсен онытмыйча калдырырга тиешбез? Әлбәттә инде, кем өчен шулай без дога кылырга тиешбез, ошбу Кадер кичәсендә язып калсак, тагын да хәерлерәк булыр, чөнки Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйткән, Әгәр дә ки онытырга куркасың икән, язып куй, дип әйткән һәм инде кем өчен һәм нәрсәне без сорарга тиеш икәнлегебезне алдан язып куйсак, хәерлерәк була. Шулай ук инде Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам безгә өйрәтеп калдырган догалар белән мөрәҗәгать итү Аллаһ Тәгаләгә, шулай ук инде 99 Аллаһ Тәгаләнең биек исемнәре белән Аны атап, Аны дәшеп, шулай ук инде дога кылу шулай ук саваплы һәм тиешле булып тора. Шул ук инде дога, Аллаһуммә иннәкә гафуун тухиббул гафва фа'фу анни дип, ошбу доганы алдан өйрәнеп куйсаң, хәерлерәк була. Шулай ук инде ошбу кичәләрдә кичке намазны, ягъни инде гыйшә намазын җәмәгать белән уку. Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйткән, Мән салля гыйшәә фил җәмәгати фәкәәннәмә кама нисфәл ләйли. Кем дә кем гыйшә намазны, ягъни инде менә бу ясты намазын без төнге намазны җәмәгать белән укысак, ярты төнле намазны укып чыккан кебек савапка ия булырбыз, дип әйткән Пәйгамбәребез. Шулай ук инде иртәнге намазны да шул ук Кадер кичәсендә иртәнге намазны белән дә җәмәгать белән укырга тырышырга тиешбез. Әлбәттә инде, иртәнге намазларга килү ул бик кыен һәм һәм авыр безнең бүгенге кеше кешеләргә, алар инде бик ашыкмыйлар иртәнге намазларга, ләкин онытмаска кирәк, Пәйгамбәребез әйткән, Мән саллә гыйшәәү фил җәмәгати фәкәәннәмә кама нисфәл ләйли, вә мән саллә субха субха фи җәмәгати фәкәәннәмә саллә ләйлә күлләһ. Кем дә кем төнге намазны җәмәгать белән укыса, аңа ярты төндә гыйбадәт кылган кебек, ә инде кем дә кем шул ук кичке намазны һәм иртәнге намазынна да килсә, аңа тулысынча ул намазда, дип әйтик инде, тулысынча төнне уздырган кебек була. Шуңа күрә инде Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам ахыргы ун көнендә игътикафта булган һәм инде күбрәк мәчеттә булырга тырышкан, ягъни инде мәчетләрдә кунган. Шулай ук инде тәравих намазларын да шулай ук инде җәмәгать белән уку менә бу көннәрдә тиешле булып тора. Шулай ук инде тәһәҗҗүд намазлары турында да онытмыйк, ошбу кичләрне күбрәк инде нәфел намазны, ягъни инде тәһәҗҗүд намазлары булып санала ул, ошбу тәһәҗҗүд намазларны шулай ук укыйк, пәйгамбәребез әйткән, Афдалүс сәлати бәгъдел фарида сәлатул ләйл. Дөреслектә фарыз намазлардан соң иң хәерле нәмәз, намаз, ул да булса, Төнге намазлар дип әйткән пәйгамбәребез. Һәм инде пәйгамбәребез Рамазан вакытларында шулай нык итеп намазларны укыган, хәтта аның аяклары шешкән булган һәм инде Айшә радиаллаһу анха аңа сораулар биргән, Син үзеңне нишләп бераз жәлләмисең, син үзеңне бераз жәллә инде, аякларың да шешеп чыкты, дигәч, пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйткән, Син әллә теге теләмисеңме, мин инде шөкерле Аллаһ Тәгаләнең колы булуым, дип әйткән пәйгамбәребез. Шулай ук инде җиденчесе, ул да булса, ошбу кичәдә, ошбу мизгелләрдә берничә сәгатьләрдә күбрәк Куръән уку тиешле булып тора, Икрау Куръәнә фә иннәһү яәти яүмәл кыямәти шәфиган ли асхабихи. Дөреслектә, инде Пәйгамбәребез әйткән, Куръәнне укырга кирәк һәм тиешле, дөреслектә ул кыямәт көнендә килеп, шәфәгатьче итеп аны укыган кешеләргә, дип әйткән. Ягъни мин тагын бер кат кабатлыйм, ул да булса инде алдан исемлек төзү һәм инде кем өчен нинди догалар кылуын язып кую, һәм инде шулай ук пәйгамбәребез кулланган догалар белән куллану, җәмәгать белән кичке һәм иртәнге намазларны уку, һәм шулай ук инде таравих намазларны җәмәгать белән бергә 20 рәкәгать җыелып уку, һәм инде шулай ук шулай ук инде тәһәҗҗүд намазларын башкару һәм күбрәк Коръән һәм зекер әйтү. Иншалла инде без. Ахыргы ун көннәренә якынаябыз, һәрберебезгә Аллаһ Тәгаләнең инде рәхмәте булсын, һәрберебезгә инде Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәте булсын һәм һәрберебез җәһәннәм утларыннан коткарыныйк. Субханәкә Аллаһуммә бихәмдик, әшһәдү ән лә иләһә иллә әнтә, әстәгъфирүкә.